удаленно эшлибез русча әйткәндә, өйдән торып эшлибез һәм шуңа күрә баннерда әлеге өйдә урнаштырылган. Дуслар, шундый сорауларыгыз булса, языгыз. Хәзер Ришат Тухватуллин дигән добавить. Давайте кабастык ожидание Ришат Тухватуллина. Берничә мизгел дуслар. Көтәбез кушылуын. Хәерле кичләр. Сәлам. Кәефләр, хәлләр ничек? Аллаһ шөкер, үзең ни хәлдә генә? Аллага шөкер, барысы да бик әйбәт. Сине тамашачыларыбыз сагынып, зарыгып көттеләр. Инде мин тамашачыларыбызга әйтеп киттем, бүген бик шәп, җырлы, моңлы, күңелле эфир булачак. Шулай булачак бит, Ришат? Ну, тырышырбыз инде, Аллаһы бирсә, барысы да әйбәт булыр, Ришат. Әйдән, мен иң төп сорауны биреп куйым әле, бөтенесе бирә торган сорау инде бу. Үз изоляциядә нәрсәләр эшләп бетәсең? Нәрсә эшлик инде? Җырлар эшлибез, безгә бик уңайлы вакыт, әлдә бу самоизоляция булды. Иҗат белән шөгыльләнер өчен бик күп вакыт барлыкка килде диген. Да, именно. Алайса инде син үз изоляциядә бик зур багаж белән чыгасың инде, күп кенә җырлар, проектлар белән, әйме? Алла бирсә. Минем күп еллар менә бер 3-4 ел гастрольләрдә йөреп, бөтен әйберне үзем эшләгәч, күп нәрсә үз өстемдә, шуңа күрә эшләмәгән эшләр, чыкмаган җырлар, яздырылмаган альбомнар, менә барсы да менә шушы көнне көткәндер. Гомумән мин бик доволен, әлеге чорда шундый мөмкинчелек булганга эшлибез көне-төне. Җырлар яздырабыз, шуңа күрә безнең гомумән миңа бик уңайлы. Бик әйбәт булган инде бу иҗат эшендә, син эшендә, Ришат. Аллаһы бирсә, тиздән инде бу вакыт үтеп китәр, инде син инде сәхнәләргә чыгырсың, без инде тамашачылар белән, дусларыбыз белән күрешеп, кире барсы да үз юлына кайтыр дип өмет итәбез. Тик инде дуслар, исегездә калдырыгыз, Ришат бик шәп яңа җырлар әзерләгән, җырларын көтеп торабыз. Инде Ришат, сер булмаса, менә әле чыкмаган берәр җырыңны турында сөйләп китә аласыңмы? Сөйли алам. Менә берәр җырың турында сөйләп китә, әле кушымтасын булса җырлап китсәң, без рәхмәтле булыр. Ну, җырлап тормыйм, чөнки ул пока сюрприз. Ярый, сөйләп китсәң шат булыр инде. Шулай да менә шушы вакыт арада без бер 3 җырыбызны чыгардык. Менә шушы изоляция вакытында ул Тыйнак кыз дигән җыр, Шомыртларым дигән, безнең өлкән буын тамашачыларыбызга гомумән үзләренең бабайларын искә алып, хөрмәт иткән ветераннарыбызга багышланган Моңаймагы Шомыртларым дигән җырыбыз чыкты. Һәм инде тагын да бер яшьләр стилендәрәк, инде тик ул яратканым бер генә дигән җыр чыкты. Шулай ук иҗатташ дустым Эдуард Хуснуддинов иҗат иткән җыр. Әле инде без тагын да бер 5 җыр әзерлибез. Бар моңлы җырлар арасында, бар современныйрак дип әйтик инде, төрле стильдә дә менә җырларыбызны әзерләп киләбез. Бик зур рәхмәт. Әлеге яңа җырлар белән синең социаль челтәрләрдә танышып буладыр инде чыкканнар белән, әйме? Тамашачыларыбыз барыбыз тыңлыйбыз, кемнәр тыңлаган. Тагын бер катлансагыз була, бик шәп җырлар. Яңа җырларны Ришатта инде көтеп калабыз, яңалыклар артыннан күзәтәбез. Гафу итегез, әле җырлар күрсәтмәгәнгә, сюрприз ясыйсы килә, әле сөйлисе килми. Ансы инде билгеле, бик шәп булачак. Интрига булачак аз генә тамашачыларыбызда. Яхшы хәбәр көтәргә. Мин инде сине һәм тамашачыларыбызны эфирның барышында таныштырып китәсем килә. Эфир безнең 3 өлештән торачак. Беренче өлеш әңгәмә, ул безнең син белән бара инде. Анда шулай тамашачыларыбыз сорауларын бирә ала. Икенче өлеш мин башкарган җыр дип атала. Һәм өченче өлеш топ 3. Синең топ 3 булган әйберләр турында сөйләшеп китәчәкбез. Һәм тамашачылар белән шулай бер кыска гына уен уйнап алачакбыз. Әңгәмәбезне дәвам итәбез, Ришат. Сине инде күптәннән сәхнәдә беләбез, җырчы безнең. Менә иң беренче адымнар кайчан сәхнәгә? Минем беренче адымнар Башкортстанда булды, Уфа шәһәрендә. Нәрсә дип әйтим? Бик рәхмәтлемен шул опыт өчен, зур сәхнәгә чыгарганнар өчен. Гәлсәр Сандугач дигән проект бар иде бездә. Уфада
Ул вакытта ул бик дәрәҗәле фестиваль иде. Ул менә татар моңы кебек, татар җыры кебек зур бәйрәм, концерт, бөтен башкорт халкы шунда җыелып, елның бер нәтиҗәсен ясап, үз җырчыларын зурлап, яңа җырчылар чыгарып, эшли торган Земфира Байбулдина җитәкчелегендәге бер проект иде. Инде кызганычка каршы ул проект сүнде. Но шулай да мин менә шул проекттан килеп чыккан җырчы дип үземне саныйм. Һәм анда мин беренче тапкыр 1000 кеше алдында чыгыш ясадым һәм инде тамашачылар мин анда үз иттеләр. Һәм шул проект эчендә инде мин күп җырларымны чыгардым, үземнең альбомнарымны чыгардым. Һәм инде Башкортстанның бәләки авылларында гастрольләр белән йөреп карадым. Беренче гастрольләр инде әлбәттә теге бик уңышлы булмаса да шулай да уздылар. Тик сәхнәдә 8 кеше, залда 15 кеше. Андый чаклар да бар. Бер машинага 8 кеше, 8 артист диялеп, үзебез сценарийлар язып, үзебез теге шул ук вакытта инженерлар да, шул ук тавыш операторы да, шундый чакларда йөрдек, шуннан үскән кеше. Кадерен тәмен белеп, бүгенге көндә инде бөтен Россия буйлап гастрольләрдә йөрибез. Шулай да мин бөтен менә Россиягә танылуым белән инде Татарстанга рәхмәтлемен, Татарстан хөкүмәтенә, Татарстанның майданы белән, әйтик, ТНВ каналы белән үземнең тамашачыларымны таптым һәм инде шулай итеп әкрен генә башлап җибәрдек. Но монда әйтик Рәшит Бага фестивалендә читкә куеп булмый, чөнки анда да Татарстанга минем әйтик Татарстан тамашачыларын белән таныштырган фестиваль инде бу. Рәхмәт. Рәхмәт әлеге мәгълүматлар безне таныштырган өчен, Ришат. Синең чынлап та тормыш юлы теге бик җиңел генә китмәгән, ипләп кенә шундый зур уңышларга ирешкәнсең. Синең белән күп кешеләр горурлана, сине бик яратып тыңлар, Ришат. Афәрин сиңа. Бик зур рәхмәт иҗатка зур өлеш керткәнең өчен. Һәм инде Ришат, син әйтеп киттең проектлар турында кичкенә чакта шулар этәргә булды дип. Минем дә ихтиратымда бер яңалык әйтеп китәсем килә тамашачыларга. ТНТВ каналында да балалар өчен бик шәп, бик зур музыкаль проект узды. Аның әле 2нче сезонда булачак. Ул да Сейлән проекты. Сез дә шулай ук кичкенә чагыгыздан ук безнең проектларда катнашып, үзегезне бар дөньяга таныта аласыз. Әле мөмкинлекләр, шартлар бик яхшы, бик җиңел. ТНТВның яңа картына күз йөртсәгез беләсез. Һәм инде әлеге проектның бер турында безнең әле Ришат жюри комиссиясында да утырды. Сен үзең Сейлән проекты турында үзеңнең фикереңне әйтеп китә аласың. Нәрсәләр ошады сиңа? Кайсы балалар чыгышлары, үзенчәлеге турында әйтсәң. Но беренчедән әйтергә кирәк, мин беренче тапкыр Шаян ТВ белән быелны бәйләнештә булдым, эшләп карадым. Әйтәсем килә, әлбәттә монда оешкан күп нәрсә, аппаратура, техник яктан, мөмкинчелек яктан, матди яктан бик әйбәт ситуациядә дип әйтик, Шаян ТВ. Сейләнгә килгәндә миңа үземә шунсы шатландырды, яшьләр арасында чыннан да бала тавышы ишетүе, шундый талантлы балаларны ишетүе минем өчен шатландырды. Менә шулай да әлбәттә монда эшләр урын бар чыннан да. Менә әйтик, безнең татар балалары талантлылар, әмма дә ләкин аларга вакытында белем, дөрес белем бирмәү, гомумән талантлары өстендә дөрес эшләмәү дип әйтик инде, аркасында безнең теге тотынырдай эшләр, менә чыннан да менә талантлы бала дип, әзер талантлы балалар сирәгрәк бар, но сирәк. Әйтик, менә дөнья күләмендә Голос проектына игътибар итсәк, андагы башкарган балалар белән чагыштырганда, чыннан да анда бик күпкә көчлерәк тавыш яклап, вокал техникасы яклап, һәм инде башкару манерасы, үзләренең стильләре булу, киемнәренә килү, шулай ук техника яктан, аранжировка ягыннан бөтен нәрсәгә җаваплырак карыйлар микән. Һәм инде
Менә шушы якта мен Сәйләнгә ниндидер үземнең киңәшләрем бирәсем килә. Теге киңәш түгел, ничек дип әйтик, тагы да яхшырак уровеньга менсә иде. Бу бик яхшы проект һәм кирәктер дип уйлыйм. Миңа бик ошады, менә яшьләр арасында бер эш башкаручы, ул Рөстәм абый Закировның кызы ошаган иде. Әле килеш торады ул. Чөнки вокал техникасы булган кеше белән эшләп була һәм гомумән мин генә түгел, гомумән ниндидер өмет бар иде әйбет. Материал дип әйтик. Һәм шулай Камил дигән бер егет ошаган иде. Мен оныттым. Менә шушындый яшьләрне табуда бу проект эшләргә тиештер дип уйлыйм. Именно яшьләр арасында. Һәм күп нәрсәгә баштан ук, иң баштан ук дөрес юлга бастыру. Чөнки бала чактан ук җырлап үскән кеше, аның башы теге шуны бирак китергә мөмкин, кадерен белмәскә мөмкин, тәмен югалтырга мөмкин, үсә бара торгач. Менә бала чактан аны дөрес тәрбияләп үстерсәләр, бәлки менә бик шәп булыр дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, Ришат, киңәшләрең, тәкъдимнәрең өчен. Бу шата бик кирәкле мәгълүмат. Инде безнең беренче сезон узды, икенче сезонга әзерләнәбез. Икенче сезон тагын да шәбрәк, әйбәтрәк булыр дип өмет итәбез. Балалар да күбрәк катнашачак, Аллаһы бирсә бу елны. Инде тамашачылар, сез дә әлеге проект белән танышасыгыз килсә, YouTube каналында ШНТВның аккаунтын табып карый аласыз, Сәйләм проекты. Һәм инде шулай ук ШНТВ каналының рәсми сайтына танышасыз әлеге проект белән. Һәм инде танышуга түгел, катнаша ала балаларыгыз да, үзегез дә. Чөнки ШНТВ каналы моның өчен барлык шартлар, уңайлыклар тудыра. Һәм инде шулай ук Ришатны да әлеге проектта күрә аласыз. Ришат, сиңа тагын бер кат мең рәхмәт әлеге теләкләрең өчен. Инде без синең белән әңгәмәне дәвам итәбез. Тагын бер генә әйтмәкче. Менә безнең икенче сезон була дип. Икенче сезонга килүче балаларга нәрсә, нинди теләкләр бирәң син, нинди юнәлештә эшләргә, ничегрәк совет русча әйтмешли. Но тәкъдимнәр синнән. Балалар беләсең, күп балалар ниндидер авыр репертуарга тотыналар. Ул бит әйтик вокальный конкурс бит инде, әйме? Җырчылар өчен. Һәм кайбер балага теге яшенә карамастан авыр җырга тотынып, аны яртылаш аңламыйча да башкарырга мөмкин. Һәм инде күп нәрсә җиткереп бетермиләр. Алынсыннар җиңелрәк җырга, но аларга шул җырны башкарганда ул җиңелрәк булсын, һәм ул аларның җыры булсын. Теге менә мин авыр җырны җырлыйм да, һәм шул җыр белән теге шаккаттырам дигән уй булмасын. Киресенчә, җиңелрәкне сайлап җиренә җиткереп эшләргә. Бу бер, һәм инде икенчедән аранжировкаларга игътибар итегез. Бигрәк теге мыскыл халык түгел без. Инде миңа калса, ниндидер булса аранжировщикларга әти, әнисе мөрәҗәгать итсә, менә безнең пока андый зур акчалар түләргә мөмкинчелегебез юк. Әйтик 10 мең, 20 мең, әйме? Турында сүз бара. Беренче этапта миңа калса аранжировщикларда каршы килмәсләр, ярдәм итерләр. Теге бер тапкыр булса да, бер яхшы аранжировка эшләргә инде аңа 1-2-3 көн вакыт кирәк. Шуңа күрә мөрәҗәгать итсеннәр аранжировщикларга, яхшы сыйфатлы аранжировка белән килсеннәр. Бу ике, һәм инде костюмга килгәндә, костюмнары миңа ошады. Күбесенең чыннан да менә әзерләнеп килгәннәр, курчак кебек матурлар. Монысына инде минем теге ниндер замечанием бик каты килеп чыкмады, юк иде. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Ну, һәм күп тапкыр кабатлап әзерләнеп, теге былай гына дәрестән соң гына бер тапкыр кабатлап килеп катнашырга түгел дип, җаваплырак карарга дип уйлыйм. Чөнки бу кызык һәм кирәк. Киләчәктә дә теге җырчы булмаса да, өйрәнеп калсалар, бу бик кызык булыр дип уйлыйм. Рәхмәт, Ришат. Әлеге тәкъдимнәрең өчен тамашачылар, кемнәрнең катнашасы килә, Ришатның тәкъдимнәренә кулак салыгыз, исегездә калдырыгыз. Инде эфирны бер тәүлеккә саклыйбыз, барлык әңгәмәне дә яңадан тыңлый аласыз. Рәхмәт, Ришат, сиңа тагын бер кат. Без инде әңгәмәне дәвам итәбез. Мин синең Instagram арттан күзәтеп калган идем. Сине җырчы буларак бөтенебез дә беләбез.
Instagram'a kirip karagaçtın sen әле безнең спортсмен да икән. Спортка нинди мөнәсәбәт синең? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсең син? Нәрсә яратасың күбрәк? Мин иң яратканы инде ул волейбол. Аннан соң бәлки настольный теннистер. Аннан соң инде бик легкий атлетика белән шөгыльләнәм. Мин көне-төне йөгерәбез. 10 километр көненә йөгерәм. Һәм тагын да нәрсә яратам мин. Шахмат яратам дип әйтәм, мин футбол яратмыйм. Нишләптер бәләк чактан футбол яратмадым, минем уен түгел. Һәм тагын нәрсә. Битте бугай. Чаңгы шуырга могу, но бик яратып бетермим. Аңлашылды. Синең булай инде үз изоляция вакытында спорт белән шөгыльләргә вакыт табасың инде, әйме? Обязательно. Көндә йокыдан торгач, мин 3 көн йөгерәм, 1 көн ял итәм, 3 көн йөгерәм, 1 көн ял итәм. Һәм инде арасында ул әйтик зарядкалар, ниндидер тренажерный упражненияләрдә ясарга тырышабыз. Барсында үзеңне формада торырга кирәк. Афәрин бу бик дөрес фикерләр Ришат. Тагын сорап китәсем килгән җырларга кире кайтканда менә синең балалар өчен язган җырларың бармы? Гомумән минем җыр язган юк. Юк, җырлар өстендә эшләгәнең дим, теге соравым дөрес бирмәдем. Балалар белән эшләгән бар. Мин бит инде Октябрьский музыка училищесында укыдым. Анда 4 ел. Һәм инде соңгы 2 курста безнең педпрактика булды. Балалар белән эшләдек без, мәктәп балалары белән. Һәм инде сәнгать академиясендә 5 ел вокал бүлегендә укыдым. Шулай ук безнең педпрактика булды. Анда инде студентлар белән эшләдек. Никадәрдер бер теге педагогический да опыт бар дип әйтәсем килә. Һәм яшьләр белән гастроль вакытында төрле шәһәрләрдә килеп, Ришат безнең белән әзрәк вокал белән шөгыльләнеп, алалы диючеләр дә булды, андый опытыбыз да булды. Шулай да төпләп үземнең проектка яшь бала белән эшләгән юк әлегә. Но безнең инде минем исем астында инде без Алия Карачурин дигән җырчы белән эшләдек. Бу безнең беренче проект. Аллаһка шөкер, эшлибез, тик тормыйбыз. Афәрин, ярый Ришат, рәхмәт. Дәвам итәбез сиңа. Менә балалар дигәннән синең кичкенә чагында нинди хыял, кем булырга хыялланган идең син? Җырчы булырмын дип уйлаган идеңме? Әйе, мин бәләк чактан ук җырчы буласым килде. Беренчедән безнең өйдә һәр вакытта да җыр, бәйрәм, әни клубта эшләгәч, баянист безнең өйгә киләдер кунакка һәм Фәнрави дип исеме инде баянчыбызның. Ул килгәндә бездә һәр вакыт бәйрәм башлана, ул мине баянда уйнарга өйрәтә. Һәм инде әйтик, минем 2 туган апам кунакка кайтты ул Калмыкиядан. Һәм инде ул кайткач гитара белән уйнап күрсәтте. Һәм мин шунда гитарада уйнарга өйрәндем. Но монда әлбәттә теге уже хочешь не хочешь сәнгать үзенекен теге үтә инде. Шулай да бик каты спорт белән шөгыльләндек без мәктәптә укыганда. Без теге дәресләрдән качып, спортзалда ятып, менә шулай үскән балалар. Һәм укып бетергәндә минем икеләнә инде хыялларым. Яки спорт белән, яки ни белән әйтик. Сәнгать. Әйе, музыкаль училищега, они әйтәдер, синең бит музыкаль белемең юк, сине училищега албаслар, чөнки ул музыкаль мәктәптән соң гына укырга алалар дип. Булмаса да, иләргә әйтмичә инде музыкаль училище киттем. Менә бу минем бәләк чактан ук зур хыялым иде, килеп чыкмаса спорт ягына китермен дип. Ну, Аллаһка шөкер, алдылар, укып чыктым. Менә һәм бер хыялларым берсе тормышка ашты. Мин бик әйбәт булган. Әле спорт ягыннан да теге хыялларың чынга ашыр, чөнки спорт белән көндәш шөгыльләнәм дисәң, уңышларга теләп калабыз. Менә син уен коралы баян гитара дип чыктың. Син нинди уен коралларында уйный беләсең тагын? Ну, баянда белән, гитарда белән, фортепианда шунда әзрәк килештерәм инде. Рәхмәт. Ришат, без синең белән вакыт бара, Instagram 1 сәгать кенә вакыт бирәбез кызганычка каршы. Без синең белән әлеге әңгәмә өлешен тыңлап торабыз, кичә икенче өлешкә. Икенче өлеш атала мин башкарган җыр дип. Мин син җырлаган җырларны алдым да. Шуның я куплетын, я кушымтасын алып, Яндекс тәрҗемәче аша татар теленә рус теленә күчердем.
Һәм әлегә мин сиңа шул җырның кушымтасын укып китәм. Син шул җырны танып алып, шул куплетны башкарырга тиеш буласың. Уйнап алабызмы шулай? Әйдәле, попробуем. Мин Яндекс тәрҗемә аша эшләдем. Ул миңа ничек чыгарды? Мин берәүгә төзәтмәдем. Ул үзенчәлек тәрҗемә итеп, кайбер тәрҗемә әйтми. Шуңа күрә гаеп эзләмә, Яндекс тәрҗемәче ничек бирде, шулай укып китәм. Беренче җыр. Күз генә салып алайым да. Так. Әзерме? Тыңла. Яндекс тәрҗемәче ничек бирде? Мое сердце дрожит, как соловей. Забудь, беда, печаль, боль. Слушай, соловей. Он уравновешивает мои чувства. Ярра, давам итмә лучше. Миңа Яндекс тәрҗемәче шулай бирде. Таныдыңмы әлеге җырны? Тыңлашсам тугач дип аңладым. Җырлап узасыңмы? Давай, birden başlayalım. Тыңлашсам тугач. Менә монда музыкант егет өзен беләбез, как раз студиядан белән эшләп утырабыз һәм ул. Сәлам, хәерле кичләр, Тышайын ТВ каналына һәм безнең тамашачылардан. Әйдә, birden тыңлашсам тугач. Тамашачыларыбызга әйтеп китәм, безнең инде алкышлар Ришатка ишетелми, шуңа күрә аста лайк кнопкасы бар, лайк кнопкасына күбрәк баскалыйбыз, ул безнең алкышлар булачак, дуслар. Ми бемоль. Ладно. Ezdirip silis Gül boyu sanduğaş Sayridir tallarda Şuna da yaş günülüm Yıkılamı tanrılarda Tınlaşı sanduğaş Sirlerini giriş Ul minem hislerini ezdirip siliş Tınlaşı sanduğaş Sirlerini giriş Ul minem hislerini ezdirip siliş Tibrele yüreğim sandığa şekerle Onu diyar koyanını zarını şekerle Tınlaşı sandığa sirlerini gülüş Ul minem hislerini ezdirip siliş Tınlaşı sandığa sirlerini gülüş Ul minem hislerini ezdirip siliş Ul minem hislerini ezdirip siliş Әфәрин, мең катыр рәхмәт, рәхмәт сиңа Ришат, рәхмәт синең белән бергә эшләгән егетләргә. Бик шәп булды, тамашачыларыбыз да бик моңлы, искитмәле тавыш диләр, жалпы гол бик күп яхшы комментарийлар яздылар һәм инде лайклар бер туктаусыз сиңа барды Ришат. Рәхмәт бик зур. Тамашачыларыбызга эфир башында әйткән идебез, җырлы, моңлы, шәп эфир була дип, дөрестән дә әле чынга ашып бара әйткәннәрем дә. Ришат, дәвам итәбезме уенны? Давай.
Ayda ikkinchi o'yin men Yandex tarjimachi nishik tarjima etdi, men shulay o'qiyim. Shunga ko'ra oldagi jir. Yandex tarjimachi men tarjima etgancha Приветствую тебя, население. Ayda bo'lay. Mana men bu so'zni o'qiyim, sen to'l tomoshachilar kim birinchi ismini yozib jibaraliga jirning. Shundan so'ng jig'laymiz Rishad. O'qib ketaman. Приветствую тебя, население Карамалы. Губ, скучаю по тебе, деревня. Yandex tarjimachi men o'sha yozib berdi. Tomoshachilar kim eng birinchi bo'lib haliga jirning ismini yozib jibara, Rishad shul jirni boshqarib ketashaq. Do'stlar, ta'mirga o'qib ketaman. Приветствую тебя, население Карамалы. Губ, Qaramali Gubayda deb yozdilar Rishad. Jirlab o'zasiz. Ну, aya Qaramali. Yandex tarjimachi ellanib sarshati bitira olacaksın. Hali sening jirlar более-менее yaxshi chaqdilar. Qay bir jirlarni o'zgartib bitiragil. Может, minusovkasini izlab topib qo'yarman deganim. Shunga ko'ra yari oshiqma erkinlab. Unda tomoshachilarimizni isnadan bir qat tushirib ketam va bizning efir bor. Rishad Chirli Hamida uning bilan birga bizning bilan to'g'ri efirda tiri tovushqa jir olib boradilar. Bu jirni endi tuzab to'g'ri kerak. Lekin proyektlarni ish qilib o'tiraman. Manda yangi jirlarni jirlasin hali deganlar. Oxirga tabe borib jetgach, ansida jirlar bor. Topildimi? Qaramali. Hozir. Tezgina kerak deganda topolmaydi. Ozgina kutamiz tomoshachilarga как раз intriga bo'lishaqina. Chunki yoshey bir uzoq kutib turib. Shunga tomoshachilarimizga ta'mir qilib qo'yib, telefonlaringizni, smartfonlaringizni tovushlarini qo'tirib ochig'i sizning hozir ide onlayn konsert bo'lishi vaqtingizni cho'zdirasiz. Da, прикинь. Mendan mina bo'lsa biladi. Так. Hozir. Bunday Rishad tomoshachilar Param. Hozir. Bunda bizning hozir. Да, сейчас будет бомба deganlari. Albatta, Rishad Chirli har butunimiz shotlar qotib tinglaymiz. Telefonning tovushini ko'proq ochamiz, like knopkasini ko'proq bosamiz, u bizning o'qishlar o'rnina bo'ladi. Ay. Kuttirdim edi sizni. Manda Rishad xallar nechik deb yozganlar senga? Ay, birgalab jirlasak da bular. 12-yildan beri. Selam yollayım sana, kulağımız karalan, karamalı bey sandım sine olan. Kayınların, şişmelerin, yılgaların, kullerin senin ağlım bin güzeli. Yine karşak tırtıp duravamlı kırları, sağın nişan işik düzerme. Selam yürüsine, kıvısken oğlum, karamalı ben sandım sine oğlum. Selam yürüsine, kıvısken oğlum, karamalı ben sandım sine oğlum. Hop! Kürüden başı gider ağlamın kızları ekşiberler. Kara güzeler arasından sikim belek siberler. Kızları yüzlerin aşık nazları. Selam yürüsüne, tubus gel oğlum.
Selam yüksina, kuvvet gelmez. Karamalı bey sandım sile alır. Selam